түгіл алтын күміш, керек ми тәхіті де, насып ит мені Құдайым хатын қыз бәхітіне, деп жерлана популяр жерда. Әнерсе сұңыл хатын қыз бәхіті. Бүгін 8 март күні хүрмәтлі өғезетлі иратлар білен әлігі сұрауға жауап табырға тырышырбыз. Эфирда таяну нұқтасының бәйрәм шығарылшы. Исәнмісіз? Хайлы кеш, мұхтарам қонақлар. Хайлы кеш. Алда яңғыраған фикірге қарашы қызны сіз темелер ұшыда жеткере аласыз. Қызылға басып келішме өгізіне, яшілге басып келіше өгізіне, ақ бетарафлық нейтралитет белгісі. Міне, бірінші сұраудан ұқ, әмегізге де әлігі сұрауыны бағышлым. Енді яз башында иратлар біле жиылышып, хаттың қызлар тұрында фикір алышу, енді біздің шындай яқшы бір традицияға әуірілді. Міне, нәрседесің хатын қыз бәхеті? Хатын қыз бәхеті не де кәмес? Біз сөзіне бік торайтып бақшайбыз, емі хатын қыз бәхеті, ерлер бәхеті. Бұл бәйрәм ойынан башланған сөз болғанға ғана шулайынды, чүнкі бәхетінің аның көмекмішілі хатын қыз, ерлер деген бүлінішің. Бәхетінің формуласы да йоқ мұна. Бүгін бізге сүйрешу біктейін болар адам мүмкін. Ғымен әйткенде әлі бұл бәхет тұрында сүйешіп, бұл пикка кірген мүмкінбіз. Бік фәлсәфі бошладығы сіз, Камила бұй. Бұнда бет, хатын қызлар келген уақытта конкрет әйтілер. Ерлерге мұна шушы керек дейлер, емі? Хатын қызлар тұрында әйті башласын, оларға нәрсе керек екен. Қабір үйретілер тұқты алмайсын, келшесің мұ, Даниел? Хатын қыздың бәхті біле иратының айыры болмай деген фикірді. Бірне қадар келешем. Мұнда қазір бізні қараушы бек көп хатын қызларымыз, біз күлкіге қалабыз, емі? Хатын қыз тұрында ерлерінде жиғансыз. Біргіне хатын қызда йоқ. Қазір біз өзі біз білмеген әйбір тұрында сүйлешірге мәжбір болабыз, емі? Табышмағы вақыт ялышып та қойларды. Шыма көре мұна менің бір жырым бар беттігі, мен яратам сені, ләкін менде өзімгіне білген сірлер-сірлер бар деп. Біз иратларғына жиылышып сүйешкенде сүйеш атырған сірлер, сөзлер бар, дұслар біле сүйеш атырған сірлер бар. Шыма көре Камил абының сөзіне біразғына қаршы келер едім. Шынкі шынапта қатын қызығына бәхетте тұрған түшіншелер, тенденциялар бар. Бүгін күнде ол заман білен өзгәрі деп өлемін мен әні. Кімдір байлыққа ақшаға көріп тұрасыз қазір көп күні матур қызлар, яшлар, 20-25 яшта өзлеріне, мәселен, нендір ботекслар қодап, нендір ясалма, матурлық ясы башылар. Тегі өзлерінің шектір самовыражайын еруші әйтмішілі. Тегі нөстірелер, мұнөстірелер, нәрсе ішілерге тілілерді. Шыма көрі, қар бір индивид олар бетінде ойырым деп әйтеміз. Біз өзіміз жер кішілері қатын қызында бетінде Құдай тағала бізге мұна алсын қазірет бәлке әйтір. Қабырғадан ма қояндыр ясаған, елі көптен шырған деп өлемін емін бар бар. Алар бүтін үсі бір фабрикадан деп өлемін аларын. Біз, мұна қойлай біле құрғанда да, қойлайлар біле дұслашқанда да, біз мұжық кішілерінің шегінде, біз екеу сенің біле ұтырып мәселен сүйешсек, бірер нәрсеғанда бірер шашқы шай ішсек сенің біле, біз енді оңлашалыз, аха, қойлайды, қойлай дұслығы болуын, бар бар қатын қыз. Бір әйбір бар, емі? Әгер де біз қазір қатын қыздары сүйіндіресі біз келсе, біргіне қысқағына жауап бұлай құтылып бұла. Әгер де ғойлі де ерікші бәқітлі екен, демек қатын өзіне өз бәқітлі енді ол. Шыма көрі амында жеңілді құтылып бұла. Ләкен 25 депсен бір елғыш қына ұсыға дұрыс әйбір әйттің. Сонғы 25 елден қазір бәқітлі қатын қыздар көбейді деп санаймын мен. Чүнкі социализм шырып әлші ауыштырғанда, оларға бәхет, оларға құрыйет бар қазір. Олар ерікілі, олар мұстақыл емеді ғайлы құрып жіберіған кен бәхет шырыймы, ерден уас кешіп тәқатті. Әйбет, қазір бүтін не бош қатырлы нейтуна сүйеші қатыр. Камилалы, мұна сөзіңіз дұрыс сізнің. Мен мұнда айтасым келі, енді мүңәр еллардан берілі язушылар, фәлсәфәшілер, шушы бәхет мәселесі хақында көп мәселелер, көпме шиғырлар, көпме жырлар жырланды. Менімше ол қар вақытта тігі актуаль темы, қам қар вақытта қар шыр, қар бір поколені өзінің шушы бәхіт шығанаған үзлейшек. Хәміне бұ орында айтасым кіл әлбетті бұғынғы кінді мұна дини мәсәлілерге қарағанда пейғамбәрімізің бір хадисіне айтасым кілі. Расулымыздың шынды бір хадисі бар ол айта, ерте білен тұрғаш, тәнің сәлемет болса, жаның тыныш, қам бұғынғы ашарға ризығын болса, Аллах тәліге хәмет әйтсен бүгін ең бәхетлі күшілі.
Олай болғаш, бәхетсіз кіші жоқ бітін дүниеда. Сәлемет болға тиіш, жаның тыныш, хам ашарға ризығың. Шуңа көрі бүгін күнде бәхетлі кішілер бік көп, әмі Камил абай өзінің бәхетлі екенін аңға бітіре алмайды. Аңға бітіре алмайды. Біраз ғана нәфісте енді. Нәфіс бар. Нәфісте бар. Бүгін күнде криз деп айтады, әмі лекін кризис, ол бүгін күнде комфорт кризисі. Әз ғана шай екен кішінің кірімі шағыштырмаша, һәм оны бәхәзлік күшілерді Камил абай, мен айтасым килә, хатын-кызға хас бір бәхет тә бар. Менә нишек кенә әйтсәк тә, хатын-кызның бәхете гаиләдә. Бала бәхете дип, мин дә бала бәхете, ирдән бәхетле булу, ирдән, баладан бәхетле булу ул хатын-кызның шын бәхете. Шуңа күрә менә без һәр вакытта, менә минем ике кызым бар, аларны да менә берсен кияү бирдем, һәр берсен кияүгә бергә җыендым. Һәр вакытта әтиәни бер шалаш ушы бала ул бит кияүгә чыга. Ул бит кемнеңдер иенә китә. Ул бит аның янында гына бәхетле булалар. Шуңа күрә менә безнең ир затларыбыз җыелышта шуңа күрә. Бәхетнең бер төрегенә инде. Бу бәхетнең бер генә төре, аларга менә шусы килеп аннары мысын тапкач, тәк аннары улыйлардыр инде алар. Тәк, мансы булды, хәзер булай тәк. Алар беттендә кияүгә чыккач, син аннары әкренәп кенә менә әйтә, мужик кеше инде ул тимер шыбыктан яз ише тимер шыбыктан скелеты, тәк юка гына калганы пластилин. Нишек үзләренә нәрсә сыйлар килә, кем шуңа күрә бит зур-зур көчле иратлар янында, сер түгел көчле хатыннар, хатын-кызлар ортларында. Статистикада бузылды агайны хәзер. Үзгәрде статистика. Мин шуңа күрә әйтмәсәм, теге әлбәттә үзләре карьерист хатын-кызлар бар. Карьерист хатын-кызлар аларга ират та кирәкме? Феминист. Чыкса кирәкме? Феминистлар аларга теге ни дә кирәк түгел, балалар да кирәк түгел, бәлки кирәк булгандыр. Ләкин алар менә шу карьера басчы буйлап, булай менә-менә-менә ансоны тулгандыр. Бәттәш миңа инде хәзер 50-60 яш, эх, бала кирәк булган икән дигән бәлки андый. Ал хәзер андылар да балалы булалар инде, проблема юк. Менә аның бәхете икенчедә. Син концертлар вакытында игътибар итәсең дә без. Залда кемнәр анда? Анда 90% хатын-кыз. Әйеме? Димәк, ким дигәндә, синең концертларың аларны мәхәббәтләре. Мин хатын-кыз шунда залда утыра имен. Айтам бит, һәр бер шырның дип менә мин килешәм хәзрәт белән. Һәр бер шырның үз бәхете, үз хатын-кызы, җырлары, үз ниләре булган. Хәзер дие, шуңа күрә менә безнең чыр белән чагыштырганда хәзер аңлап бетереп булмыйм, аны син үзең дә белмисең дир әле. Хатын-кызның бәхете Венера нәрсәдән икәнен үзең. Бүген мин сезнең белән. Мин бераз гына социализмда яшәп булган кеше буларак. Бердәнбер бит. Бүлдерәм аны бел. Социализмда яшәгән кеше мин бераз гына. Шок. Кунаклар белән мин барысы белән дә килешәм, чөнки төрле чыр кунаклары иң рәхәт аралашырга. Шуңа күрә минем фикерем һаман шулай, һәрбер хатын-кыз индивидуаль дисәк тә нәрсәдер берләштерә, әлбәттә ки. Безнең Данил сүзсез калды, нәрсәдер сүз сорамады. Данил, син вакытына карап атып аксакаллар сөйләшкәндә инде. Вакытына карап дәшмигенә торга туры килә, дәшмигенә. Юк, менә Раязның сүзенә кушылып әйтәс килә, әйме? Менә безнең бит инде әйтәләр, ирләр алар көчле зат, хатын-кызлар анда гүзәл зат дип, әйме? Менә сез уйлап карагыз, ир хатын-кыз ир кеше хатын-кызга бик зур йогынты ясамый. Хатын-кыз ничек бар, шулай бара ул. Ир кешене... Безнең карап торучы хатын-кызлар моның белән килешерме икән? Ә хатын-кызлар ир кешене теләсә ничек итеп эшли алаймы? Мәсәлән, эшүчелектән чыгара ала уланы. Мәсәлән, эш карарга кирәк. Теге сез уйламагыз, теге подкаблучниклар турында сөйләшәбез дип. Мәсәлән, уңай ягын тыясырга мөмкин. Мәсәлән, эшкән егетне кеше иткән кешеле хатыннар бар. Яки киресенчә, ирләндә кеше булды дип әйтәләр. Ирләндә дә кеше булды дип әйтәләр. Димәк, монда кем көчле зат булып чыга инде? Иреткәндә хатын, җиреткәндә хатын. Хәзер бит хатын-кызларда ирек зуррак, хәзер җигитләр аның кулы бушады хатын-кызның хәзер. Безнең хәзер кухняда ни хәзер мөмкинлеге юк, комбайннар, микроволновкалар, суыткычлар, анда тузан суыргычлар, памперслар, гомумән кулы бушады хатын-кызы. Һәм ул хәзер хәзер ирләр белән янәшә басала. Карагыз әле, ирләр белән янәшә басала хатын-кыз. Без үскән вакытта социализмда авылда 1000 кешелек авыл, һәм шунда бер кыз трактор йөртә иде, ымтызы тракторы. Аңа бөтен халык шок катып карап тора иде. Хәзер рульдә ир кеше утырса шок катып карасын. Алай дисән, минем әби мәрхүмә сугыш вакытында комбайнда йөрткән, ат йөрткән. Ул хатын-кыз шуңа күрә мин әйтмәсәм, бу тегеле йөртә, моны йөртә дип. Сугыш мәҗбүр иткән еллар башка әйбер ул. Ә бу әйтә, сугыш түгел, бу тынычлык елында бит әйме. Ә хәзер әйтәм бит, рульдә хатын-кыз булса, сөйенәбез. Ирләр булса, сагаеп калабыз, шулаймы? Шок катасыңа ничек ир кеше хатын-кыз җирмәй булмашы. Менә мин сөйенәм үземнең хатынның рульдә йөргәне. Ул миннән караганда иртәрәк рульдә йөри башлаган, аның опыты да зуррак. Мин кая гына барсам да тынычлап. Балалар өчен син тынычлап. Балалар өчен аның йөрү опыт та зур, мин кунакка да рәхәтләнеп җырыйм. Ирек биргәнсең сен аңа, әйбәт бит. Әйбәт бит инде. Аны миннән бу ирекне миннән сорамадылар, миңа хәтле бар ул ирек. Менә шырлар турында әйткәч, әйтергә кирәк, соңгы вакытта безнең
шундай замана шаукымы без тышкы кыяфет һәм тышкы бәхет турында фикерлибез. Мисал өчен кыйммәтле машина мине бәхетле итәр. Зур йорт мине бәхетле итәр. Күбрәк акча эшләсәм, мин бәхетле булырмын дип уйлау фикер һәм ничектер рекламада шулай бара. Чөнки бай кешенең тормышы бәхет итеп күрсәтелә. Бу урында бик зур мөһим бер әйбер ынтылып кала. Кеше бәхетле була яки бәхетсез була, тышкы мәддият белән түгел, эчке халәте белән. Мисал өчен мискә китерәм, кеше студент, кыз белән җигит, кисәләрендә 100 сум бар. Алар баралар сынга акчага театрга, кинога. Алар шатланып килешеп баралар. Ә кеше кыйммәтле машинада утырган мөмкин, аларны карап, йөзендә шатлык бәхете юк. Чөнки аның эчендә бәхете юк. Шуңа күрә менә безгә бу көндә иман байлыгы дигән төшенчә бар. Безнең динебез бирелгән кешене дөньяда һәм ахирәттә бәхет итү өчен. Шуңа күрә динебез безнең иман иман байлыгы кешене чын мәгънәсендә бәхет итә. Инде күңел тынычлыгына бирә ул. Иң мөһиме бит иң зур байлык менә барыбер күңел тынычлыгы. Менә син әгәр дә эшләгәнмә Аллага шөкер булды бит. Ошарга бар, эшләргә бар, җитә бит, җитә. Нәфстә кирәк әз генә, әлбәттә, нәфс булмаса ул бит стремление дигән сүз юк. Менә мин моны хәтерләсәм дә, үстән килеп чыга ул, менә Аллаһ Таала миңа бирә әле ту. Әз генә кирәк. Шуны онытмагыз, әйме? Элек хатын-кыз өйгә бәхет кергәнне көтеп яткан. Ир куенында, ир канат астында. Элек мин элек белән бүгенне чагыштырам, чөнки мин битне шактый яшәгән кеше имен, шактый күргән хатын-кызны. Шуңа, юк, булай, яхшы мәгънәдә. Менә күз алдына китергез. Элек ул өйгә бәхет кергәнне көткән, ә хәзер үзе зилли ул аны. Үзе зилли ала ул аны хәзер. Менә сезнең тамашачыларда әйттем бит, 90% хатын-кыз. Безнең Казанлылар журналының укучысы, язылы укучысы, китапханага барып китап алучысы хатын-кыз күпчелеге имен. Алар хәзер үзләре чыга. Һәм язучыларыбыз, элек әйтик, менә сез сыр вакытында бездә 7-8 хатын-кыз язучы бар иде. Мин сезгә санап чыгарыйм, вакыт кына тарыйммы? 7-8 хәзер алар. Әни өчен бүген алар китә. Илгә илде. Менә ни өчен китмиләр алар бүген көндә? Менә ни өчен хәзер аларга ирек, иркенләр күбрәк бирде вакыт. Заман бирде хәзер. Заман бирде. Чөнки көтеп тормый ул. Үзе ала бәхетне эзләп хәзер хатын-кыз. Ул хәм мөстәкыйл. Ул хәр күп нәрсәне ваз кичерәм. Мин әйтәсем килә, менә кызларның менә шундый ирекле булуы бүген көндә бара идәге тәрбиядән. Менә карагыз, кыз баланы тәрбиялер әтәйләре кейүгә чыкканчы синең йортың булсын, квартирың булсын, машинаң булсын, акчаң булсын, эшең булсын. Аны эшкә урнаштыралар, квартира алып бирәләр, машинасын алып бирәләр. Аннан соң кем кирәк? Ну бер бала табырга бер җигит эзләргә кирәк. Бу җигит бу кызның иенә керә. Килешерләр микән безне караучы гүзәл затларыбыз әлеге фикер Шундый тәрбия бара бу көндә кызларны, менә әйтәбез бит әле, ирләрне без хәзер күрәбез инде хазагыф дип, аларның ирләргә ышанышы әзәеп бара. Димәк, хәзрәт, сезнең шә менә шушылай идә бәхет көтеп яту дөрестерәк. Юк, кызны тәрбияләргә. Дин ягыннан шулайдыр ул, дин ягыннан миңа калса. Кызны тәрбияләргә кирәк иреннең ярдәмчесе, иреннең менә гаиләсен, балаларның тәрбиячысы итеп тәрбияләргә кирәк. Әйтмим бөтенләй ирексез дип. Әмма хәзрәт, ирләр дә хәзер үзгәрде бит. Хә, бөтен нормальный иленгән безнең кебекләр, нормальныйлар. Шулай бит. Мин нәрсә әйтәсем килә. Аның әлбәттә элек шулай шәригат, элек безнең традиция буенча шулай менә кыз бала инде ул шыпырт кына элек белмәгәннәр дә кемгә кияүгә чыгасың. Белмәгән дә йөзендә күрмән килгәннәрдән дә ике әти сөйләшкәннәр дә кул бирешкән. Давай, син кызыңны мин Без инде бүген ул вакытлар турында сөйләшеп ята алмыйбыз, Раяз. Вакыт үзгәрә, әлбәттә. Юк, мин шуңа әйтәм биш. Ха, вакыт үзгәрә, аны ирләрдә икенче, ирләрдә хәзер төшәмәтле кунаклар. Хатын кызның бәхете нидә? Әлеге сорауга җавапны рекламадан соң сезгә безне дәвам итәрбез. Бездән аерылмагыз. Татарстан яңа гасыр каналында таяну нуктасы тапшыруының бәйрәм чыгарылышы. Без дәвам итәбез. Хәзрәт, рекламага китер алдыннан без бик бәхәсләшеп, хатын-кызның бәхете нидә дип сөйләштек. Раяз хәтта менә әйтте, хатын-кыз бит ул нәрсәсеннәндер яратылган бит инде, ул иратка нәрсәдер өчен яратылган бит инде дип әйтте. Менә аңлатып китсәгез, дин буенча хатын-кыз нәрсә өчен яратылган соң? Балалар табыр өченме? Ул ашарга пешерү өчен, нәрсә өчен? Менә карагыз, бик мөһим бер мәсьәлә бар. Аллаһ Таала адамны кертә җәннәткә. Җәннәттә бөтен әйбер бар. Ашарга да, эчәргә дә бөтен әйбер бар. Әмма бер көнне Аллаһ Таала күрә адамның бөтенләй кыяфәте юк. Күңелсезлек басып ала. Шуннан соң Аллаһ Таала аңа иптәшкә һаваны яралта. Һава барлыкка килгәч кенә җәннәттә дә адамга тормышы мөкәммәл рәвешкә әйләнә.
Шуңа күрә ир кеше өчен, ир кешенең нинди генә байлыгы булмасын, янында иптәше хатын-кызы кирәк. Аллаһ Таала хатын-кызны иң беренче яраткан, икегез бергә шатлык һәм тынычлык табыр өчен. Шуңа күрә ир белән хатын гаиләдә коралар, бәхетле бергә, бәхетне бергә уртаклашыр өчен. Бала табу өчен генә түгел. Ул уртак тормыш кырып, алга таба икәү бергә кушылып шушы дөнья диңгезен бергә үтәр өчен. Ләкин хатын-кыз бары идея ятыр өчен яралмаган хәзер, алар бик актив. Тема буенча бер мәзәк хәзер онытам, искә төште. Теге әйтәләр бит инде Иратның кабырғасыннан хатын-кыз ясаганнар. Имеш Аллаһ Таала сорағандар, "Эй Раббым, нишәпсең инде син Иратның кабырғасыннан хатын-кыз яраттың? Киресенчә хатын-кызның кабырғасыннан. Менә киресенчә эшләгән булсам, хатын-кыз кабырғасыннан ират ясаганда, бу җирен озын, бу җирен булай, бу җирен матур, бу җирен япсы" дип үйрәтеп торган булар ибар бер дип әйтте. Мен аны мәзәк өчен торган ярым бу. Шуңа күрә нәрсе генә дип әйтсәк тә, без аларны яратабыз, но мин хатын-кызның бәхете мәхәббәттә дип барыбыр әйтәм. Мин сезгә бер кагылып әйтәм, хатын-кыз өйдә ятыр өчен түгел хәзер, ул хәзләнә, эзләнә. Хәзер менә карагыз, эстрадага күпме хатын-кыз килде, кыз балалар хәзер. Мин моны бәйләп әйтәм хәзер. Аннан соң әдәбиятка күпме хатын-кыз килде хәзер. Мин отряды белән. Әле киләчәктә Алла берсә безнең җитәкчеләребез хатын-кыз булачак. Чөнки хатын-кыз җитәкче булган илдә бүгендә президентлар да бар. Германиядә бер вакытта да коррупция дигән бер күтәргәннәр юк. Англиядә безнең инде Маргарет Тэтчердан карагыз, нинди түзек ил бер коррупция күтәрмиләр. Хиндстанда да коррупция юк, чөнки хатын-кыз идарә иткән тигәндә. Хәтта безнең менә хәзер Центробанк белән финанс министрлыгына үзе безнең кызларны куйдылар. Карагыз, коррупцияны җылкый башладылар, тәртип урнаштыра. Хатын-кыз булган җирдә тәртип, Достоевский әйтә, красота спасет мир ди. Ул бит хатын-кызны әйтә, матурлык дип. Аны менә Салават күпере дип уйлыйлар ин матурлыкны. Хатын-кыз коткарачак дөньяны димәк, хатын-кыз кулына кала бара дөньябыз. Һәм дөньяда хатын-кызларның җилкәсенә артык зур шундый җаваплылык. Сез аны үзегез тирисез. Сезләрдән соң хәзер хатын-кызлар бокалларына шампанскийлар да күтәреп куйдылар. Сез аны үзегез тирисез. Бура, без җиңдек дип. Син тиз бирелдең, Камила. Мин инде кереш, да я. Хатын-кыз алдында. Шыннан да бар. Менә Камила бай әйткәнчә, шыннан да бүген бик күп, менә бүгенге көнгә кайтсак, әйме, бик күп хатын-кызлар үзләренә ир таба алмый йөриләр. Ни өчен таба алмый йөриләр? Чөнки аларның карьерасы да бар, машинасы да бар, фатир да ясаганнар, акчасы да бар, үзләре өчен үзләре түли алалар. Һәм монда ир кеше инде бик авыр сыеша бу схемага, шулай бит. Урында калмый. Ни өчен ул шулай? Чөнки алар башта бизнес хамтыла, фатир алам дийме. Аннан соң менә кийгә чыгу турында уйлый. Аннар егетләр юк диләр. Юк, син психологиядан кара. Менә минем барда бар. Хәзер хатын-кызга ир ат табыр өчен ул аннан байрак булырга тиеш ими? Уйлап карасын. Ничек инде мин хатын-кыз минем менә бизнес бар, ни бар, ни. Нәрсә кирәк соң миңа? Раяз набышыннан да. Хатын-кыз бәхетле булсын өчен ир ат нинди булырга тиеш соң? Хатын-кыздан әйбәтерәк булырга тиеш инде һәрхәлдә. Әйбәтерәк булырга тиеш. Әйе, ул кем әйтмешли хәзер монда бер нинди формула тудыра алмыйбыз. Ләкин хәзер әйткәнчә, хатын-кыз башта гаилә куруга омтылырга тиеш, бала табуга. Шуныннан бәлки гашик булудан башларга тиеш. Менә гашик булудан башлана. Менә шәшәкле, конфетлы, матур период булырга тиеш. Гашик булып, үлеп ярату булырга тиеш. Мин менә шул яклы барыбер. Аны бит булай гына бирелмәгән мәхәббәт. Хисләрсез хатын-кызлар булмый инде. Мин кызларыма әйтәм. Үземнең кызларыма әйтәм. Кияүгә чыга торган егетләрегезгә сез сыкланырга тиеш. Ягъни ир кеше хатын-кызга караганда бер башка интеллект ягыннанмы, белеме ягыннанмы ул өстен булырга тиеш. Чөнки хатын-кыз хатын-кызга омтылырга бер урын калырга тиеш. Бусы бер. Икенчедән хатын-кыз теләсә кайсы ир кешегә яраклаша ала. Әмма ир кеше хатын-кызга яраклаша алмый. Шуңа күрә профессорның хатыны булырга мөмкин аның секретары, ассистенты. Ул аңа яраклаша. Зур гына бай кешенең олигархның хатыны булырга мөмкин гади генә бер хатын. Әмма олигарх булган, бай булган хатынның ире мәхәббәт булырга мөмкин. Әмма боларның гаиләләре дәвамлы булыр микән? Шуңа күрә кемдер инде урыша әйтмешли уступай итәргә тиеш була. Мәсәлән, шулайдыр дип уйлыйм. Бер гаиләдә бар-бар аннары, мәсәлән, яратыштылар, кавыштылар, гаилә корып яши башладылар, бер лидер килеп чыга.
Барбар битинде өзегезде. Лидер дегеннән, лидер дегеннән. Хатын-кыз бит ул киңәш бергә яратаем. Хәм үзенең киңәшләре гамәлгә ашса, ул бик бәхет итеп туя үзен. Әле Горбачевны менә яңа гына күрсәттеләр документаль фильмнан әйбит. Гел рәис Максим белән киңәшеп торган тиге. Сыстырын таркатканда да киңәшкәндер әле шаккатып карап торасың. Бөтен нәрсәдә хатын-кызларга ипле. Һәр вакыттагы шәфкать. Юк, бәхет ул. Уларның бәхете. Беләм сезгә исезгә төшерәмме? Сибгат ага хаким дигән зур шагыйрбыз бар безнең. Аның әле балалары да исән. Шуннан Табиев буны чакыра да. Бер заман үзенә обком секретарыбыз. Менә Сибгат ага сезнең ялчылар оешмасына председатель итеп куярга телибез. Моңа ничек кирәк карыйсыз? Сибгат ага кергән генә мин кайтып Мөршидә белән киңәшеп карыйм әле. Ярар, Сибгат ага кайтыгыз. Икенче көнне килерсез. Икенче көнне килә, табы шакыра. Нишләдек Сибгат ага? Киңәштегезме? Әйе, Мөршидә әйтте, ярар, бул инде диде. Менә Сибгат ага диде, табы әйтә. Мин дә өйгә кайткач киңәштем бит әле хатын белән. Ул Сибгат ага кимне куйма дип әйтте ди. Шул шикелле киңәш белән киңәш ийме? Хатын кыз үзенең киңәше гамәлгә ашканы ярата. Акыллы хатын кыз барыбер шулай дип эшли. Ул менә шушы бик мөһим фикерләрне ират, менә кара син уйлап чыгардың бит әле дигән кебек. Акыллы хатын-кыз шулай эшләргә тиеш, шулай бит. Шулай дип эшләргә. Хөрмәтле кунаклар, без менә бүген хатын-кызның бәхете турында менә сезнең фикерләрне ишетик. Әйдәгез әле танылган, шундый ук хөрмәтле вә гыйззәтле хатын-кызларның үзләренең фикерләрен ишетик. Аннары дәвам итербез. Бәхет өчен күп кирәкми дигән җыр бар һәм дөрестән дә миңа бәхет өчен күп кирәкми. Яраткан ирем янымда булса, балаларым, әти-әниләрем исән-сау булса, мин бик бәхетле булам. Гел көчле булып арыдым. Көчсез буласым килә. Бер кайгысыз кышчык булып талга кунасым килә. Миңа алмаз кашлы йөзекләр дә, зиннәтле туннар да, экзотик илләргә сәяхәтләр дә кирәк түгел. Миңа иң мөһиме иремнең минем янымда булуы, малайлар белән шөгыльләнүе, миңа терәк булуы, кирәк чакта киңәш булуы һәм иң мөһиме мине яратуы кирәк. Менә минем бәхет формуласы бик гади. Бәхетле булыр өчен миңа күп кирәкме? Бары тик күңел тынычлыгы һәм якыннарымның янында булып, сау-сәламәт булуы. Үткәннәргә кире кайтмыйча, киләчәкне кайгыртып, бүгенге көн белән яши алам. Никактан соң хиратларның күзе ачыла, хатын-кызның теле ачыла ди. Шулай булмасын өчен сез никахка кадәр бер-берегезне күреп, аңлап, һәм инде гомерлек пар иттереп сайларга тырышыгыз. Ә сез күп кирәк дисез. Монда тагын бер 20-25 яшьлек бер 3-4 бүгенге көндә теге ни мәсәлән шул нидән алтын яшьләр дип әйтәбез бит әле. Золотая молодежь арасыннан сорарга иде интервьюны. Бәлки бүтән ниләрдә ишеткән булыр. Шуңа күрә мин бу кешеләрнең барысын да беләм. Һәм аларның бәхетле ақсақалларын да тыңнай азар булай ул. Менә мин булай. Булай ул дигән публично. Мин публично әйтелгән мактануга ышанып бетмим. Дуслар да әйтәбез, ой мин шундый бәхетле, менә картым белән ни белән. Ой безне бит публично әйткәнгә, әгәр хатын-кыз ялгыз калып та, и Ходаем, Аллага шөкер мин бәхетле дип үзе әйтә алса, менә бәхет шушыдыр ул. Ә булай публично әйткән белән бик шәп. Мәсәлән, тул калган бит хатын-кыз яши, ул узак кына еллар яши. Ә ират бите. Зак тора алмый бит. Үзегенә калсамы? Үзегенә калса. Үзегенә калса. Чөнки өйрәнгән ул. Шуңа күрә хатын-кызның бәхетен аның хатын-кызлар үзе дә белмиләр дип уйлыйм. Видеога бер комментарий әйтим әле. Менә адам баласы бит инде көн сайын уйлап тормый. Менә мин бәхетлеме, бәхет нәрсәдәме дип. Менә без аны әллә нигә бер шулай елга бер җыелып уйланабыз, шулай бит. Алай итеп зурлап караганда шуннан да күп кирәкми шикелле. Менә бу кешеләргә ышанырга була, әйме? Ә инде көндәлеккә китсә, көн сайын яши башласаң, инде монсы да кирәк икән бәхет өчен, монсы да бик күп әйбер кирәк булып чыга. Шуңа күрә мәсьәләгә бар көндәлек караш, мәсьәләгә бар зурдан караш. Зурдан караш, әлбәттә, кулларың сау булуында, аякларың йөреп торасың, якының анда. Шуннан башларга кирәк дип уйлыйм. Шуннан башларга кирәк. Әмма дә ләкин анда менә шушы әйткән кешеләр. Тем больше дров, тем әле урысча әйткәндә теге урманга барган саен. Хөрмәтле кунаклар, бүген безнең 8 март бәйрәме. Безне күпләгән хатын-кызлар һәрбер сүзегезне игътибар белән тыңлап тора. Сезнең теләкләрегез, нинди булырга кирәк? Һәм гомумән теләкләрегез барлык безне карап утыручы тамашачы хатын-кызларга, гүзәл затларга. Әйтәсем килә, бүген көндә хатын-кызга минемчә иң кирәкле булган ул сыйфат гыйффәтлек, чисталык, паклык. Менә бездә бар бит. Ак яулыклы әбиләр дип әйтәләр. Ни өчен ак яулык дип әйтәләр? Чөнки кеше бит эчтәге халәтенә карап тышкы киемен кия. Безнең әбиләребез ак яулык бәләде икән, аның күңеле пак. Шуңа күрә иң кирәкле хак булган, хас булган безнең хатын-кызларыбызга ул чисталык, паклык, эчке матурлыклары булса, бу иң хәерле алар өчен бер бәхет чыганагы булар иде.
Рахмат. Хәзер бу сүзләрегезне кабатлап әйттерсәк тә шәп булыр иде эфирдәме? Алтын сүзләр. Мондый хәл. Менә без хәзер монда бәхет турында сөйләштек хатын-кызларның. Кытлаулар турында хәзер сөйләшәбез. Кытлаулар һәм һәммә бездә. Үйгә кайткач үзебезнең хатыннардан сорыйк әле, син бәхетлемесең ул минем белән дип. Нинди җавап ишетербез икән? Соңына тагын бер сөйләшербез, яме җыелып. Ярый, Раяз. Теләкләр безнең караучы тамашачы. Мин мәхәббәт җырчысы буларак, мин хатын-кызга мәхәббәт телим. Менә шын күңелдән саф. Ничә яшьтә килә ул? Мөһим түгел. Һәм ничек килә ул? Ансы да мөһим түгел минем өчен. Мин мәхәббәт турында җырлаганда ихлас күңелдән җырлыйм. Чөнки чынлап та Аллаһ Таала менә бу хисне болай гына бирмәгән. Ул безгә сәлам-сәлам менә теге робот белән робот узып кына киткән кебек, машиналар кебек кенә. Ә бездә шундый хис, тойгылар, мин хатын-кызга мәхәббәт һәм сабырлык әлбәттә китерелеп килә. Мин кушылам сиңа. Данил? Мин бөтен хатын-кызларыбызны шын күңелдән бәйрәм белән котлыйм. Хатын-кызларыбызны дигәндә әниләребезне, дәү әниләребезне, шулай бит алар турында сүз әз булды бүген. Ә инде ир белән яшәүче хатын-кызларга теләгем шул. Хатын-кыз булып кала белегез. Ирләр белән ярышмагыз, шулай бит. Ирләр уннан алырга тырышмагыз. Шулай. Хатын-кыз бәхетле булса, ир-атлар да, якын тирәдәге кешеләр дә бәхетсез була алмый. Моның белән килешмәү мөмкин түгелдер. Һәммәгезгә дә мин бәхетле дип бүген үзегезгә чын күңелдән уйлап, шундый хис белән бүгенге көнне тәмамлавыгызны теләп, сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.